Цифровизация йылы диләр, әллә инде айфоннар чыгып бетте. Бу ичмасам аппарат, 10 ел эшләп бер дә ватылганы юк. Так, төшеп карыйк әле. Опа, булар да монда икән. Шигелектегез монда. Дуслар, сәлам. Исәннәрмесез? Без бүген иртә таң белән килдек Иннополис шәһәренә. Монда бүген милли матбугат чараларының форумы уза һәм без менә үзебезнең эшләребез белән мактанырга килдек. 30 төбәгеннән Россиянең монда төрле матбугат чаралары катнаша. Һәм бүген без журналистлар белән сораштыру үткәрәчәкбез, һәм аларны бераз тикшереп карыйбыз. Киттек. Просто хәертәнге 8, без бүген сәгать 5-тә тордык. Ничек сезгә 5-тә тору? Гадәттәгечә дип әйтер инде инде мин. Алда булачак. Юк, рәхәт, чөнки без яңа җиргә килдек. Яңа кешеләр белән танышачакбыз. Кызлар менә ничек тордылар микән? Зилә, мәсәлән. Бүген Магия утра дигән китап турында ишеткәнегез бармы? Бүген нәкъ Магия утра. Ярар, әйдәгез, киттек. Мен бик шат. Менә ел сайын шушындай очрашу оештырабыз үзебезнең Казаныбызда. 30лап якын өлкәдән киләләр. Журналистлар, язучылар, актив җегетләребез. Яшьләр дә алар арасында бик күп. Минем уйлавымча, яшь язучыларыбыз, яшь журналистларыбыз бүгенге тормышның куйган көчебезне, көчләрен, үзенең көчләрен тыеп күреп, менә киләчәге яхшы булыр дип өметле булсыннар иде. Менә шушындай теләк белән, дәрт белән яшәсәләр, Алла бирсә, нинди генә авырлыклар булмаса да, безнең яшьләребезгә бик матур иттереп киләчәк салырга кирәк. Дәди кылшу дуатхи. Өтө күннән көндү дауаттыр. Аймакты Татар Республикатын мактактыры. Яха Саха-Сереттен идилкестенник агарды. Ассаламу алейкум всем участникам. Добрый день, меня зовут Чингиз Ахмадов, я директор Чеченской государственной телерадиокомпании «Грозный», Чеченская республика. Татарстан Җумһурияте Казан шәһәрендә яшәп, эшләп, тәртип радиокомпаниясының баш мөхәрриренең урынбасары, башкарма продюсер булам. Айваз Хәмбәлулы Садыров. Ибрагим Курскиев, газета «Сердало», общенациональная газета «Сердало», Республики Ингушетия. Шеф-редактор. Колесов Виктор Джамаханович, генеральный директор акционерного общества Саха-Медиа, Республика Саха-Якутия. Мин Фәвия Сафиуллина, Екатеринбург шәһәреннән. Мин Татарстанның Уралдагы даими вәкиллегендә вәкилнең замы булып эшлим, урынбасары. Һәм татар телендә Саф Шишмә дигән газет чыгарам. Безнең газета уже 20 ел. Яхшы, Айваз абый, хәзер мин сезгә күрсәтәм төрле милли телевидениеларның логотипларын һәм сезгә белергә кирәк булачак, кайсы нинди регион икән. Якутия. Я хәрефенә тагын нинди регионнары бар безнең? Ямало-Ненецкий автономный округ. Как думаете? Так, сложно. Здесь Что-то есть связано буква с «Я». природой. Якутия. Якутия. Почти. Что на «Я» у нас еще есть? Ямало-Ненецкий автономный округ. Якутия, наверное. Еще что у нас на «Я» есть? Я не знаю. Ямало-Ненецкий автономный. Да. Ямал-регион называется. Башкортостан, Смотрите, здесь тоже есть буква «Я», как подсказка. Ямал. Да, правильно. Юк, әйтә алмыйм. Яға башланган нинди регионнар бар бездә? Ямал, что ли? Ямал. регион. Так, НТК. Национальное телевидение и... Казахстана? Нет, Казани? Россия. Нет. Регион. Посмотрите, вот есть здесь какие-то буддистские рисунки. Есть где? Калмыкия. Калмыкия. Бу бит инде безнең данлыклы, бу бит инде безнең Саха. Хакасия? Это Калмыки. Да, правильно. Так, что-то связанное. Башкирия, может? Нет, но вот ближе к Татарстану. Давайте я вам подскажу, это Мариэл. Мариэл телерадио. Мордовия. Почти тоже на М. Еще у нас есть. Мариэл. Да, правильно. Ага. Бу салаватныкы бит метр дигән. Та. Рәсемнәргә карап белеп була. Бу Марый. Дөрес, әйе. Бу Марый. Чөнки орнаментлары высокотехнологичный. Это Мордовия. Почти тоже на М регион.
Мордовия, так, кто у нас еще там? Сдаюсь. Мариэл. Монголия түгілдір ішін? Но это Ингушетия. Да, правильно. Ну и наша НТК. Спиннерский автономный округ юқпайды біздің еме? Жоқ, сол қызған шығар. Бұл біздің Удмуртия. Дагестан мы? Это Башкортостан. Это Это Кавказ. Кавказ, Ингушетия. Да. Башкирия? Так. давайте подскажу, это Удмуртия. Бурятия. Вот ближе к нам, ближе к Татарстану. Совершенно не пойму. Удмуртия. Удмуртия. Канал Удмуртия. Калмыкия. Көрші регион біздің. Башкирия. Жоқ. Удмуртия. Ола, тұқтағыз қазір. Ияға Иә. Чувашия түгіл ішінде? Точно не Якутия. Честно говоря, не знаю, Бурятия, что ли? Удмуртия. Удмуртия. Может, это что-то татарское? Да, правильно. Татарская. Да, Национальная. да, Татарстан, новый век называется. Новый век. Мана мен меншік білмеймін енді. Мәскеу. Ну, это Татарстан. Да, правильно. Бірсін де танымадым. Қазір танышақсыз. Немісін таныс. Осы енді Татарстан, ТНВ. Урал? Это Чувашия. На Волге. Не знаю, Волгоград, есть. Чувашия. Бұл бейті Яшьлер радиосының логотипі. Почти. Бұл радио компанияның қайме? Әйем. Башқұрт. Мұндай рәсім кімдерге қос? Юлдызларға жиын. Ләкин бұл ішірақта бұл болырға мүмкін біздің Көрші біздің. Шуваш. Это Мордовия. Нет. Чебашкар? Чувашия? Момент. Чувашстан. ЧГТРК. Это ЧГТРК Грозный. Бұл регион ма? Шулай ок. Башқұртстан. Не көрасың, мен нендей харфке ашаған мен. Грозный. Дагестан. Чечня, что ли? Башкирия? Да. Это Что у нас на Б? Бурятия. Наши соседи. Башкирия. Башкирия. Это башкирский телеканал, да? Да, Интересно. Башқұртстан. Не знаю, Б. Вы говорили на букву Б? Башқұртстан енді. Башқұртстан біле Татарстан телевидениесі біздің Урал яқларында көріне. Біз Татарстан телевидениесін бекер атып қалайбыз. Һәм өзімізді Татарстан білен бірге һәр даим шулай айтып сезебіз. Һәм біздің үшін Татарстан ол ең зор ғұрырлық һәм ең зор біздің яратқан төбәгібіз. Достар, шуның белән сораштырыбыз тамам, һәм нәтиҗәдә нәрсә әйтәсе килә. Чынлыкта да журналистика, географиясы бик киң һәм кайчакта хәтта без дә бөтен регионнарны һәм бөтен газет журналларны, анда телевидениеларны белеп бетермибез. Һәм шуңа күрә ул безгә аларны өйрәнергә һәм кызыксынырга тагын бер сәбәп булып тора. Шуның белән бетте. Пока-пока.